Сәлем дуслар. Сіз экраннарыгызда мине Айрат Ильясовны күрәсез икән. Димәк, әлеге вакытта эфирда TMTV каналының топ-клип хит-парады. Сезнең тавыш бирүләрегез нинди үзгәрешләргә китерде? Кем белән без бүген саубуллашабыз, кемне каршы алабыз? Һәм иң мөһиме, кем хит-парадыбызның лидеры исеменә лаек булды? Бу сорауларга җаваплар киләсе сәгатьтә. Башлыйбыз. Сезнең тавышларыгыз, ярдәмегез җитмәү сәбәпле киләсе резидентыбыз хит-парадыбыздан төшеп калырга мәҗбүр. Яраткан резидентыгыз беренчелек өчен көрәшне дәвам итсен дип теләсәгез, тавышларыгызны юлларга онытмагыз. Китәчәк резидентыбызга уңышлар теләп, соңгы тапкыр клибын карыйк. Бер күрүдә сиңа гашык булдым, гашык булып яшимен әле дә. Шундый назлы карашларың синең, наз булганга яшәүм ямле дә. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гел иркәм. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гел иркәм. Яңа резидентыбыз топ-клип көрәшенә аяк баса. Аның белән якынрак танышыр өчен игътибарыгызны экраннарга юнәлтик. Кем ашкына языга, кемдер җәйгән назыга. Мин ашкынам сары күзләргә. Сары яфрак юрган, күмгән сукмаклардан, яшьлек эзләремне эзләргә. Без атлаган барлап сукмакларны барлап, сары бураннарда адашам. Табышырбыз диеп, кавышырбыз диеп, үз-үземә һаман алдашам. Тик адашугына, тик алдашугына, басар өчен күңел ярасын. Тик барыбер килә синең белән генә, сары бураннарда каласың. Без атлаган барлап сукмакларны барлап, сары бураннарда адашам. Табышырбыз диеп, кавышырбыз диеп, үз-үземә һаман алдашам. Үз-үземә һаман алдашам. Кем ашкына языга, кемдер җәйгән назыга. Мин ашкынам сары күзләргә. Сары яфрак юрган, күмгән сукмаклардан, яшьлек эзләремне эзләргә. Без атлаган барлап сукмакларны барлап, сары бураннарда адашам. Табышырбыз диеп, кавышырбыз диеп, үз-үземә һаман алдаша.
Гөлназ Халикованың популярлыгы артканнан арта. Шул сәбәпле аңа бик еш ВКонтакте сайтында, Instagram җилтәрендә язалар. Телефон һәр минут сайын тавыш чыгара. Гөлназның нәни улы Рөстәм шалтыраталар дип уйнап, телефон артыннан калмый. Алло, алло дип йөгерә. Шуңа күрә бу көннәрдә Рөстәм телефонлы булды. Әлбәттә, телефоны уенчык. Ләкин баланың да күңеле тыныч, Гөлназның да күңеле тыныч. Аның өчен тавыш биргә теләсәгез, 1320 номерына топ-клип 157 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Очраштырды безне салкын кышлар, айырмасын иде ямлы язлар. Назласын әле җылы җәйләр, сакласын безне сары күзләр. Син бит минем тутты кышым, кабыз икчесе ютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышык әле бергә кышым. Син бит минем тутты кышым, кабыз икчесе ютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышык әле бергә кышым. Мин теләдем сине очратырга, мин теләдем сине күрергә. Теләгәннәр чынга аша икән, мин телимен сине сөяргә. Син бит минем тутты кышым, кабыз икчесе ютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышык әле бергә кышым. Китер кышлар, җитәр язлар тагын, мин китмәмен кышлар артыннан. Мин калырмын синең йөрәгеңдә, син яраткан кешең мин булып. Син бит минем тутты кышым, кабыз икчесе ютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышык әле бергә кышым. Син бит минем тутты кышым, кабыз икчесе ютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышык әле бергә кышым. Киләсе резидентыбыз Алсу Хибибуллина яз килүгә илһамланып яңа җыр өстендә эшли башлаган. Димәк, бик тиздән без аның яңа иҗади җимешләрен күрә алачакбыз. Әлегә аның "Сагынырсың әле еллар узга" җыры өчен тавыш юллыйбыз. Аның өчен 1320 номерына топ-клип 152 коды белән SMS хәбәр юлларга кирәк. Башларымын ни күрәсең, белмәгәнмен
başımı yaşın sıktı, direniyor son yürekte. Nişik düzimigen yaralarga, kaydan izlemigen davası. Sabırlık bir Huday öderişim, sağışı bilen bəxit arası. Nişik düzimigen yaralarga, kaydan izlemigen davası. Sabırlık bir Huday öderişim, sağışı bilen bəxit arası. Biz menəsi bəxit basqışları, sınav bilen sağış qapladı. Yürek türündəgi soq hislərinin senin gururluğun çoktadı. Sağınırsın Ali yıllar uzgaç, meni yuğaltmalığa günü. San bolar şul ulu vakıtta indi, menim yürek dipmesin diye. Yalgışını yurama yazmışqa, bəxtini üzün ışırdın. Sağınırsın Ali yıllar uzgaç, ökünürsün lakin sağlar. Sağınırsın Ali yıllar uzgaç, mine yuğaltmalığa günü. San bolar şul ulu vakıtta indi, menim yürek dipmesin diye. Sağınırsın Ali yıllar uzgaç, meni yuğaltmalığa günü. San bolar şul ulu vakıtta indi, menim yürek dipmesin diye. Menim yürek dipmesin diye. Menim yürek dipmez sen diye. Гүлнара Тимиржановның тормышы соңгы вакытта бик кызык бара. Бер кулында аның микрофон, икенче кулында яшь ярымлык кызы. Ул бар көчен салып 30 апрельдә пирамидада узачак бәйрәм концертына әзерләнә. Аңа бу җиңел булмаган эшендә уңышлар телибез һәм 1320 номерына топ клип дип башлап 156 коды белән SMS хәбәрләр юллыйбыз. Да, красота. Да, Улым? Давайте. А вы почему из Татарстана уехали? Эх, улым, мен әлі ол уақытта
Кичкене болгон. Ulan, başına kiyindi. Salkın tüymesin. Yazmıştan uzun yok değil. Giderge gerek buyurun. Köpüler şul tuğanı yoklarından Çakru bilen çıkıp gitkenler Kazak, Kırgız, Üzbek illerinde Şiçirlerde ömür itkenler Kırışı da sen, uğanı da seni halkım Günelinde bitmez muğu var Bakar kanı tatar canı bilen Kübreginde ulu yürek var Vakit deyip durmuşu onganların İşlep gümürge İllerinden tuğanı şirlerinden Uzatkanlar türlü şirlerge Duruşu da sen, onganı da seni halkım Günelinde bitmez muğu var Bakar kanı tatar canı bilen Kübreginde ulu yürek var Toratılgan, toralışkan zaman Çitlep uzmazsa da koşkağım Yaşıysin de yeşeresin haman Kırış balkın bilen avalım Kırışı da sen, uğanı da seni halkım Günelinde bitmez muğu var Bakar kanı tatar canı bilen Kübreginde ulu yürek var Kırışı da sen, uğanı da seni halkım Günelinde bitmez muğu var Bakar kanı tatar canı bilen Kübreginde ulu yürek var Bakar kanı tatar canı bilen Kübreginde ulu yürek var Келесі резидентімізға көшкенше есігізге түсірем. 22 апрельда филармонияда караоке, жырлаоке концерті узачақ. Барлық тамашашыларына әлігі концертқа дәшәбіз. Қазір сіздің экранларда Айфара түркімі. Аларның янмас иді йөрәк жыры үшін тауыш берге тілесәгіз, 13-20 номеріне топ клип ит башлап, 155 кодын yazып жибәрегіз. Yaratmadan bütten birevne de Yarat
Anlatmam da indi göresin. Göz aldıma baxtlarim bulur. Tik sen gene barıp gilesin. Haberlerin yok şu selamında. Anlatırgam мәллә исәбе. Утлар салып киттең йөрәгемә. Нишләвең бу иркәм, нишләвең? Янмас иде йөрәк, янмас иде. Сөям дигән сүзең булмаса. Янмас иде йөрәк, янмас иде. Сагышларым сүнеп югалса. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Söyürlerden güngel tuyalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Bir yalgızı eğer bulalsa. Bulak itten nige söyürlerine. Gitəsilər bulğaç qaldırır. Sen məni də bilmədiysən mikən. Yaşaysan bit sində sağınır. Işanası kilə güngəlinə. Qalmağansın deyib ötəngə. Qaytalasın əli qaytan deysən. Min ömürge əsir kütərgə. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Süyəm digən sözün bulmasa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Sağışlarım sünnet yoğalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Söyürlerden güngel uyalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Bir yalgızı eğer bulalsa. Sözün bulmasa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Sağışlarım sönüp yoğalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Söyürlerden güngel uyalsa. Yanmaz idi yürek, yanmaz idi. Bir yalgızı eğer bulalsa. Рамил Закиров узган атнада яңа жырын тәкъдим итү кичәсен үткәрде. Тиздән майда ул яңа жырына клип та төшермәкче була. Ә инде көзен Рамилнең җанатарлары аның беренче альбомын тыңлап карый алачак. Әлегә яш башкаручы төрле районнар, төбәкләр буйлап концертлар куеп йөри. Аның өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ клип дип башлап 153 коды белән SMS хәбәр юлларга онытмагыз.
авырлыкка бирешмәм. Сиңа булган хис турында башкаларга сөйләшмәм. Аңлыйсың микән син шуны хисләрем чын икәнен? Сорагып көтәм, көтәм, көтәм очрашулар җиткәнен. Тик син генә, тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм юксынган чакларымда. Тик син генә, тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм юксынган чакларымда. Сөйләр идем серләремне күңелдәге булганын. Белсәң иде йөрәгемнең нинди хискә тулганын. Син диеп ата таңнарым, син дип килә язларым. Белсәң иде шул сүзләрдә күпме сөю наз барын. Тик син генә, тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм юксынган чакларымда. Тик син генә, тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм юксынган чакларымда. Күңелемнең кояшы син, синең белән бик рәхәт. Дөньябызны гүзәл итәр уртак булган мәхәббәт. Менә тиздән күрешербез, барсың сиңа сөйләрмен. Назлап чәчләреңнән сине көттем диярмен. Тик син генә, тик син генә, hey. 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 Тик син генә, тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм юксынган чакларымда. Тик син генә, тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм юксынган чакларымда. Бер үбәсем килә җыры белән татар җырында җиңү яулаган Илназ Сафиуллин хәзер топ клип хит парадының резиденты. Җырчының тормышында зур үзгәрешләр юк. Ул фатир алып ремонт ясады, әлеге җырга клип төшерде, күптән түгел генә Мәскәүдә узган татар җырында шушы җыр белән чыгыш ясады. Гомумән, әлеге җыр хит булып китте дип әйтергә мөмкин. Бу язда бер үбәсем килә җырының популярлыгы тагын да артыр дип уйлыйм. Яз, мәхәббәт һәм үбешүләр бик якын төшенчәләр. Bir үбәсем килә күзләреңнән, исерәсем сөю сүзләреңнән. Җилләр булып сарыласым килә, яланаяк узган эзләреңә. Bir шишәсем килә серләреңне, яктыртасым сыры күзләреңне. Шашып bir назлыйсым килә, ай нурыннан нурлы йөзләреңне. Bir үбәсем килә күзләреңнән, исерәсем сөю сүзләреңнән. Җилләр булып сарыласым килә, яланаяк узган эзләреңә. Сөю ушагында дөрли, кабатлыйсым килә исемеңне. Хисләремнең тезгеннәрен сүтеп, яратасым килә бары сине. Bir назлыйсым килә
düşlerinden bir kuşasım kile dillerinden İsirasım kile söyüğünden min baxtli bari senin bilen Gözlerinden İsirasım suyu sözlerinden Jiller bulup sarılasım kile Yalanlaya uzgan izlerine Nay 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 Gözlerinden İsirasım suyu sözlerinden Киләсе резидентыбыз Илшат Жалалов күптән түгел генә туган көнен үткәрде. Эшләгән арада шул туган көнен эшләрен оештырып йөргән. Хәзер бераз ял итәргә планнар корып йөри. Бәхет телим җырын башкаручыга біз дә бәхет телибез һәм узган туган көне белән тәбриклибез. Ә сез, тамашачылар, үз чиратыгызда тавышлар юлларга онытмагыз. 1320 номеры 154 коды. 3-нче урын иясе сезнең экраннарда. Кая китте соң безнең үткән мәктәп еллары Таныштырган һәм очраштырган авылыбызның клуб юллары Язмышкамы шулай язылган Вакыт җиле микән кагылган Мәхәббәт дип янып йөргәннәр бары уйгана калган Хәзер син бит Başkanın yarı Үпкәләмим ник шулай димим Мин бит бары тик сине Бәхетле булуыңны телим Бергә булыйк, бергә дисәк тә Безнең хыял чынга ашмады Берсен-берсе сөйгән ярларны Язмыш төрле якка ташлады Язмышкамы шулай язылган Вакыт җиле микән кагылган Мәхәббәт дип янып йөргәннәр бары уйгана калган Хәзер син бит Başkanın yarı Үпкәләмим ник шулай димим Мин бит бары тик сине Бәхетле булуыңны телим
Başqaның яры Үпкәләмим, ник шулай демим Мин бит бары тик синең Бәхетле булуыңны телим Хәзер син бит башканың яры Үпкәләмим, ник шулай демим Мин бит бары тик синең Бәхетле булуыңны телим Руслан Ахуновның гаиләсе өчен яз айлары бик кызу вакыт. Чөнки аның тормыш иптәше Башкортстанда узган татар кызы проектының авторы. Ул үзен КВНдагы Гусман белән чагыштыра. Рәсәйнең һәм Башкортстанның рәссамнар берлеге әгъзасы буларак елда әлеге конкурста жюри булып утырам дип сөйләде ул. Аннан башка Руслан рок группа белән чыгышлар ясый. Кайчак инглизчә җырлар кирәк булу сәбәпле инглиз телендә өйрәнә икән. Икенче урын иясен каршы алабыз. Күрәсәм килә сине Күңелемә канат куясың Бергә булган чаклардагы кебек Иңнәреңә синең когаласың О, сагындым сине О, аңлата алмыйм мин Йөрәгемне бирер идем Сине генә күрү өчен Хәзер инде синең иреннәрең Башкаларны дәшә үзенә Китә сөю үзәк өзелә Соңгы тапкыр сине күрер идем О, сагындым сине О, аңлата алмыйм мин Йөрәгемне бирер идем Сине генә күрү өчен Сихисем артыр гына барып Үткәннәргә кайтып сөюемне Эзлим бәлки кайтыр ярым Бик күрәсем килә сине О, сагындым сине О, аңлата алмыйм мин Йөрәгемне бирер идем Сине генә күрү өчен Сине генә күрү өчен Сине
Гүзәлия белән Радик тандемы бик көчле тандем булып чыкты. Бер дә беренчелек позицияләреннән төшмиләр. Җырчыларның тормышына килгәндә, аларда зур үзгәрешләр юк. TMTV премиясендә иң яхшы автор башкаручы номинациясендә җиңү яулаган Гүзәлия дәртләнеп яңа җырлар өстендә эшли башлаган. Ә Радикның ВКонтакте официаль төркемендәге кешеләр саны 50 меңнән арткан. Бу чара белән бәйле булган төрле котлау язмаларны һәм видеоларны сез әлеге төркемдә карый аласыз. Бу җырга уңыш елмайды һәм ул беренче урынны яулады. Шуның белән бүгенге тапшырыбыз тәмам. Яраткан резидентыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. SMS хәбәрләр юллаудан башка сез безнең сайтта яки ВКонтакте официаль төркемебездә тавыш бирә аласыз. Сезгә уңышлар теләп, мин Айрат Ильясов, киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам. Пока. На
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.